Дорогие друзья, добрый вечер. Сегодня я зашла в гости к своему другу Рустему Гильфанову. Он заслуженный артист Республики Татарстан. Мы учились у народного артиста Республики Татарстан Мингола Галиева. Мингол Галиев шәкертләре. Пели татарские народные песни, романсы пели, Салиха Сайдашева, Рустема Яхина. И сейчас мы для вас хотели бы исполнить замечательную песню «Син койда идең». Татарлар без флешмобына кушылыгыз, дуслар. Татарлар флешмобы. Без сезнең белән татарча җырлыйбыз һәм татарча сөйләшәбез. Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән. Сине торган йортына, синең урамына, ничек кенә мин белмәдем икән. Сине торган йортына, синең урамына, ничек кенә мин белмәдем икән.